Уку yılı başında Татарстанда 5 яңа мәктәп açıldı. Казанның Салават көпірі микрорайонында көп профиллі лицей эшли башлады. Укучылар һәм ата-аналарның шатлыгын Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та ортаклашты. Тантанадан репортаж. Берем немного азота, сухого льда, добавляем кипятка и вот такой вот классный эффект. Яңа уку йортында күп төрле яңалыклар. 188-нче лицейда интерактив дәресләр укучыларга тагын да күбрәк белем алырга мөмкинлек бирә. Здесь красивые коридоры, красивые кабинеты. Вообще атмосфера очень классная. Монда барысы да яңа. Заманча җиһазландырылган кабинетлар, экологик белем бирүгә аерым игътибар. Установлена гидропонная установка. Биология кабинетында хәтта яшел үләннәр үстерә торган җиһазларга кадәр бар. Бу искиткеч казаныш. Аш-су әзерләү осталыгын да камилләштереп була. Урта сыйныф укучылары татлы эчемлекләр әзерли. Ты можешь сам все попробовать, сам все сделать. Бик кызык, барысында үз кулларың белән сынап карарга, уңай хисләр кичерергә була. Бионика лицейндагы беренче тантаналы линейкада Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Менә бу проект 1224 балага дигән проект. Ул иң яхшы проект. Республикада эшләнгән мәктәпләрнең проектларын алсам, бу иң яхшы проект. Һәм безнең балаларыбыз яхшы шартларда, яхшы укытучылар белән укырга, белем алырга тиешләр. Моның өчен бөтен шартлар бар. Әлбәттә, менә бу Салават күперендә күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Мәктәп менә килеп чыкты, һәр менә монда матур гына парк. Бүтән мәсьәләләрне дә хәл итәрбез. Лицейның зур киләчәге бар. Беренче сыйныфка гына да 8 төркем җыелган. Әлегә лицей укучылар белән 60%-ка гына тәэмин ителгән. Бистәнең кызу темплар белән үсүен исәпкә алсак, уку елы барышында аның укучылар белән тулыланачагына бөтенләй шик юк. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.